Саумысыз, эфирда Илеш телевидениесі. Район тормышында булган соңгы һәм иң мөһим яңалыклар бүгенге тапшыруда үз урынын алыр. Безнең белән булыгыз. Районда бүтін илдәге кебек үк күпчелек учреждений, оешмалар бу атнада эштән туктап калды. Әмма бар халыкны икмәк, азык-төлек белән тәэмин итүче авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре үзләренең эш урыннарында. Районда язгы кыр эшләре старт алып, Максим Горький исемендәге, Муса Гариев исемендәге кооперативлар, Урал җәмгыяте, Урожай токымчылык заводы, Үзәк МТС филиалы эшчәннәре инде җиң сызганып эшкә тотынды. Әлегә барлыгы 3400 гектардан артык мәйданда уҗым культуралары һәм күпьеллык үләннәр өстәмә тукландырылды. Бүгенге көндә Урал җәмгыятенең 100 гектарлы басуында люцернаны карбамид ташламасы белән өстәмә тукландыру эше алып барыла. Туман бер җилдереп басуның бер читеннән икенче читенә очып кына йөри. Агрегат белән Эдуард Фәррәхов идарә итә. МТЗ-82 тракторында ашламаны Рөстәм Галиев туман бункеры бушау белән җитез генә төяп тора. Шул ук басуны тырматуда хуҗалыкның тагы бер уңган егете Вилдан Мәхмүтов эшли. Гомумән, ураллылар алдында язгы чәчү эшләрен 2100 гектар мәйданда башкару планы тора. Тиздән тырмага төшергә ниятлиләр. Бу чараны башкару өчен 7 агрегат әзерлек сызыгына куелган. Алин Хатимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе. Уважаемые родители, на основании указа главы Республики Башкортостан от 18 марта 2020 года о введении режима повышенной готовности на территории Республики Башкортостан в связи с угрозой распространения в республике коронавирусной инфекции, 6 апреля все образовательные организации переходят на дистанционное образование с целью соблюдения профилактических мер. В связи с переходом на дистанционное образование все наши учителя с 25 по 27 марта прошли обучение. На сегодняшний день есть полное понимание, как будет выстроен учебный процесс дистанционного обучения. Администрациями школ разработаны и утверждены расписание занятий в соответствии с учебным планом. По каждому учебному предмету с сокращением проведения уроков до 30 минут. 6 апреля с 10 часов будут проводиться все уроки согласно расписанию, все внеурочные занятия и консультации для выпускных классов. Каждый учитель для реализации модели дистанционного обучения применяет разные системы из федерального портала. И такие как Учи.ру, Я-класс, Яндекс учебник, упрощенная видеоконференция, Zoom, УСТЭС, L-School и другие. На этой неделе школы проводят апробацию выбранных технологий, проводят тестирование данных систем. Всем обучающимся и вам, уважаемые родители, будут доведены памятки. Здесь вы найдете ответы на все интересующиеся вопросы, такие как: во сколько начинается учебный день, где и как ребенок будет получать задания, как будет осуществляться обратная связь, как учителя будут оценивать работы, как скачивать и как подключаться к данным программам, как будет вестись подготовка к экзаменам. Есть, конечно, определенные трудности, такие как, что не у всех наших детей имеются интернеты, не у всех имеются компьютеры. Одним словом, можно сказать, что отсутствуют определенные технические условия. Для данных ребят разработаны кейсы с бумажными носителями. Учителя 2 раза в неделю, мы так условили, что это будет в пятницу и в среду, будут приезжать домой к ученикам и будут привозить кейсы с заданиями.
Это будет объяснение нового материала и задания на последующие 3 дня. И точно так же выполненные задания будут забирать на проверку. Уважаемые родители, просим предельно ответственно отнестись к данной форме обучения, контролировать выполнение домашних заданий, а также неукоснительно соблюдать правила профилактики вирусных заболеваний. По всем интересующимся вопросам вы можете обратиться к учителям-предметникам, классным руководителям, администрации школ и, конечно же, в управлении образованием. Все телефоны, контакты имеются. Желаю всем, чтобы новая форма обучения была доступным, эффективным и интересным. Всем доброго здоровья! Жители района, прибывшие из-за границы и из других субъектов России, должны строго соблюдать карантин. За этим внимательно следят спецгруппы и социальные работники. Ежедневно по всему району они устраивают рейды. И сегодня, 1 апреля, в Илишевском районе прошел очередной такой рейд. На сегодняшний день на карантине сидят более 100 человек. Всего по району было организовано 2 мобильные группы для обхода. Самоизолированным можно общаться с родственниками только по телефону. Выходить со двора строго запрещено. Если вдруг понадобятся лекарства или продукты, обратиться можно к социальным работникам. В случае, если люди не окажутся дома, на них составляется протокол о нарушении карантина. Данные отправляются в Роспотребнадзор и в МВД для принятия дальнейших мер. Яман коронавирус шире тарала дигән хәбәр чыгу белән барлык халык магазин киштәләрен бушатырга ашыкты. Тиздән ашарга бетә дип кибетләргә ябырылу, кирәксә кирәкмәсә дә ярма, туз, консервалар җыюны урынлы түгел дип санарга кирәк. Чөнки районның агросәнәгать комплексы ныклы аякта. Бүгенге көндә Илеш элеватор җәмгыятендә запас җитәрлек. Аның янында эшләп килүче икмәк продуктлары комбинаты предприятиесе он ярма җитештерү белән уңышлы шөгыльләнә. Биредә бодайның югары һәм беренче сортлары, арышның ярдырылган, вакланган оннары, арпа, борчак ярмалары әзерләнә. Оннар 5-10-50 килограммлы капчыкларга салынып сатуга чыгарыла. Продукция Илештә һәм тирә-як районнарда, Нефтекама, Уфа һәм башка шәһәрләр магазиннарында реализацияләнә. Илишский элеватор на сегодняшний день обладает, может быть, небольшими мощностями, но которые в итоге, работая эффективно, могут полностью обеспечить продуктами питания не только население нашего района, но и прилегающих районов. На сегодняшний день наше предприятие может перерабатывать до 30 тысяч тонн сырья в различные крупы, муку, ржаную, муку пшеничную. Ажиотажа на сегодняшний день в запасах продуктов питания нет. На складах Илишевского элеватора находится месячный запас, будем говорить, для Илишевского района. Также ежесуточно будет выходить до 18 тонн муки высшего и первых сортов. Это полностью удовлетворяет потребности районов и прилегающих районов тоже. Многие заявки сейчас идут от соседних районов, от предпринимателей нашего района. Поэтому мы способны на сегодняшний день полностью удовлетворить спрос в этих продуктах питания. На территории нашего предприятия действует магазин. В магазине представлен широчайший ассортимент товаров, начиная от молочки, хлеба, все продукты первой необходимости есть. Есть и печенье, есть и конфеты, и консервы и так далее, и так далее. Полный набор продуктов, необходимых для жизнедеятельности любого человека. Поэтому ажиотажа никакого нет, все работает в штатном режиме, все спокойно на территории, и запасов продовольствия хватит не на один день. И я думаю, что мы полностью справимся с теми задачами, которые ставят перед нами администрация и правительство нашей республики для обеспечения населения в этот тяжелый период, который называется карантином. И поэтому никаких посылов для волнения у нас на сегодняшний день нету.
эшнең көйле баруында коллектив уңганнарының тырыш хезмәте салуы һәр йөкләнмәне төгәл үтәүе йогынты ясый. Хезмәткәрләр Фәнис Баязитов, Васим Җәмилев, Илшат Фаязов, Энүзә Имамова, Гөлнара Ялалова, Лилия Хайруллина тик мактау сүзләренә лаек. Әзер икмәк продукциясына килгәндә, бүген карантин чорында халыкны беренче кирәкле товарлар белән тәэмин итүче кибетләрдә алар бар төреннән дә бар. Икмәк пешерү цехлары шәхси пекарняларда штат режимында эшлиләр. Димәк, кытлык булмаячак. Районда 249 сәүдә ноктасы исәпләнә. Бүгенге көндә эпидемия чорында шуларның 58-е халыкны кирәкле азык-төлек продуктлары һәм көндәлек ихтыяҗдагы хуҗалык товарлары белән тәэмин итә. Шулай авылларда яшәүче халыкны 14 күчмә сәүдә хезмәтләндерә. Кибетләрдә бернинди дефицит юк. 2 апрель көнне район үзәгендәге Шәрип базарында Весна, Йолдыз, Окшарлак, Дуслык кибетләрендә булдык. Хуҗалары белән очрашып сөйләштек. Киштәләр төрле ассортименттагы азык-төлек белән сыгылып тора. Без бүген инде Шәрип базарының шушы зур складында торабыз. Бу көндә байтак кына халыклар инде үзләренең паникага бирелеп инде именно шушы коронавирус аркасында продукция бетәр дип куркалар инде. Шуңа күрә бүгенге көндә бернинди проблема юк. Бүтән складларда шыгырым тулы. Көн сайын безгә поступайта 20-20 тонна рис, макарон, он, писуклар. Менә бунда сез күрәсез, менә күпме йөреп тора. Бүтән товарда бездә бар. Аннан соң инде башка складларда безнең шыгырым тулы. Иртән 9-дан кичке сәгать 7-гә тиклем эшли. Хаклар, менә күп кешеләр инде хаклар арты диләр. Но самом деле безнең ничек булган хаклар хәзер дә бу көндә дә шундый хаклар киләчәктә дә артыру планында не юк. Шуңа күрә кайгырып, что продукция бетәр, ачып ятырбыз дип куркып ятырга кирәкмәй. Башкортстанның сәүдә складларында 2 айлык азык-төлек запасы бар. Шимал буенча республикада ярты елга резерв формалаштырылган. Сентябрь-октябрь айларында инде яңа уңыш җыелачак. Халыкка борчылу өчен сәбәпләре булырга тиеш түгел дип белдерде Башкортстан премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы министры Илшат Фазрахманов. Район хакимиятендә район пунктлары буенча күчмә сәүдәнең план графигы төзелде. Телефон номерлары буенча алдан кирәкле продуктларга һәм товарларга заказ бирергә була. Күчмә сәүдә буенча район хакимиятенең икътисад, сәүдә һәм эшкарлык бүлегенә 5 12 68 телефоны буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Әйе, борчылырга кирәкми. Азык-төлек җитәрлек. Иң мөһиме, вирусны тыныч кына үткәреп җибәрик. Сәламәт булыйк. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.